Сәлем дуслар. Bir атна дәвамында татар эстрадасында ниләр генә булмады. Кемдер машина алган, кемдер гастрольләрдә йөри, әлеге һәм башка яңалыклар белән бүген сезне мин иркә таныштырырмын. Җайлабрак утырдыгызмы? Якыннарыгызны экраннар янына чакырыгыз. Без башлыйбыз. Альбина Апанаева тимер ат алган. Статуя түгел, машина. 3 көн рәттән моңлы хатирә җырына клип төшердек. Шул вакытта машина алу мәшәкатьләре белән дә йөрдем. Бик тыгыз атна булды ул минем өчен. Съемкаларында алмаштырып булмый, сөйләшенгән иде. Машина алу процессы да шул көннәргә туры килде. Ләкин барысы да әйбәт. Аллага шөкер, барысына да өлгердем дип уртаклашты җырчы. Альбина машина маркасын әйтмәде, кара төстә булуын гына белдерде. Дуслар, Казан урамнарында җилтерәтүче кара машиналарның берсендә Альбина була ала. Карап йөрегез. Альбина сиңа ак юллар, хәвеф-хәтәрсез йөрүеңне телибез. Иң беренче туган көн, бүләк бирә торган көн, матур сүзләр, зур теләкләр алып килә торган көн. Бәхетләр телим сиңа, шатлыклар телим сиңа. Минем һәрбер җан сулышым, һәр яңа көнем сиңа. Син минем матур кызым, син минем таң йолдызым, син минем җаныкаем, син минем алтын каем, син минем бәгыркәем, син минем бәхеткәем, син минем асыл кышым, син минем матур кызым, син. Дуслар, ел вакыйгасы татар җыры турында исегезгә төшерәм. Грандиоз чара 17 декабрь Пирамида күңел ачу залында 17 сәгатьтә булачак. Татар эстрадасының таныган җырчылары, матур бизәлеш, яңа образлар, инде 17нче тапкыр үткәрелүче татар җыры тагын нәрсәсе белән шаккаттыра алыр кебек. Ләкин оештыручылар 17нче алтын барысыны тапшыру тантанасы кабатланмас булачак дип белдерә. Шулай булгач, дуслар, килегез, күрегез. Мин яратам сине Татарстан, алтыннарың өчен яратам. Күкрәк яшен яшьнәп яуган, яңгырларың өчен яратам. Күкрәк яшен яшьнәп яуган, яңгырларың өчен яратам. Хәнәфәргә тамашачыларын елаткан. Юк, сәхнәдә суган да турамаган, берсендә кыйнамаганда. Бары тик 18 яшендә кияүгә чыккан кызы Алсуга багышланган шигырь укыган. Шигырьдә әни кеше кызга үз киңәшләрен бирә. Иреңә карата нинди мөнәсәбәттә булырга кирәклеген, кайнатасына әти, кайнанасына әни дип дәшәргә, аларга җылы сүзне жәлләмәскә өйрәтә. Алсу әлеге чыгыштан соң эмоцияларын яшерә алмый елап, әнисенә чәчәкләр бүләк иткән. Алсу белдерүенчә, ул мондый сюрприз көтмәгән һәм шуңа күрә әлеге шигырь аңа бик каты тәэсир иткән. Әлеге шигырь Ләйлә Дәүләтова тарафыннан Алсуның туе өчен махсус язылган булган. Сизмидә калганмын үскәннең балаларның, бәхетлегенә булсыннар, шул хакта бар уйларым. Үзе баламның кадерлерәк, баламның балалары, яшьлегемә алып кайта оныклар мине тагын. Үзе баламның кадерлерәк, баламның балалары, яшьлегемә алып кайта оныклар мине тагын. Ләйлә Дәүләтова дигәннән, бу көннәрдә Ләйлә права алган.
Аның правасы булган иде инде, ләкин 1 ел элек 2 сплошной аркасында правасыннан колак каккан була. Мин үзем тизлек яратам. Шуның аркасында еш кына штрафлап өтелергә туры килә. 1 ел элек правасыз калган идем. Менә кичә имтиханнарны уңышлы гына тапшырып, бүген праваны алырга барам, диде Ләйлә. Беренче имтиханна шагыйрә бөтенләй әзерләнмичә барган була. 3 хата булды ди. Икенчесендә тагын хата була. Шулай итеп, 3нче тапкырдан имтиханнарын уңышлы гына тапшырып, правасын кайтара. Хәвеф-хәтәрсез юллар сиңа, Ләйлә. Хәзер һәр кешенең бөтен нәрсәсе бар. Күңел тынычлыгы бик сирәк. Тимер таштан түгел, сөю настан, җылы йомшак оя үрә бел. Иң бәхетле кеше җирдә син ул. Булган бәхетеңне күрә бел. Бик яратам диеп өзгәләнмә. Ашыкма күз яшен кыяр өчен. Сине яратканга карау кирәк. Мәхәббәттә бәхет тыяр өчен. Яраткан җырчыларыгызны телевизордан гына күреп ялыктыгызмы? Бәлки әйтер сүзегез бардыр. 26 ноябрь көнне иң популяр хитлар татарча солянкасында очраша алачаксыз. Дәртле җырлар, күңелле программа барысы да сезнең өчен яраткан тамашачыларыбыз. Шулай ук 26 ноябрь көнне филармониядә Рәвешләр юмор театрының җынлы концерты узачак. Рәхәтләнеп килеп, проблемаларыгызны онытып тамаша карыйсыгыз килсә, рәхим итегез. Килегез, җырлагыз, биегез. Якташыбыз «Голос» проекты аша зур сәхнәгә аяк баскан Илмира Кәлимуллина Зәйнәпкә әйләнгән. Юк, исемендә алмаштырмаган, сихердә кулланмаган. Илмира беренче канал төшерелгән «Золотая Орда» сериалында катнаша. Илмираның Instagram шелтәреннән күренгәнчә, сериалны Кырым дağларында төшерәләр. Милли киемнәр кигән, кайвакыт кыйналган гримда төшкән фотоларына карап сериалның тарихи булуын күрергә була. Шулай ук Илмира күптән түгел Instagram шелтәренә видео керткән. Биредә ул үзенең татарчага тәрҗемә ителгән «Игра престолов» сериалында катнашачагын әйтә. Түземсезлек белән Илмираның яңа образын, Зәйнәпне һәм «Игра престоловның» татарча вариантын көтеп калабыз. Кыргыз миякәдән Алсу ханым һәм аның кызы Айгизә Алсу һәм Азат Фазилевләргә моңарчы бер кайчанда булмаган оригиналь бүләк ясаганнар. Әни белән кыз җырчыларның интервьюларыннан, җырлардан торган махсус альбом ясаганнар. Биредә без күрмәгән материаллар да бар ди Алсу. Альбомда урнаштырылган интервьюларны әкренләп Instagram битенә урнаштырып барачакбыз дип белдерде Азат. Әлегә тамашачылар җырчыларына пар күгәрченнәр сынын да бүләк иткәннәр. Атлыйсың белеп кенә, матур иттереп кенә, ничек шулай килештереп сөйлисең көлеп кенә, ничек шулай килештереп сөйлисең көлеп кенә. Күгәрчен өлкәйем, бәлкәем, сине уйлап көнем теләсә үзәккәем. Күгәрчен өлкәйем, бәлкәем, сине уйлап көнем теләсә үзәккәем. Бүгенге премьерабыз Булат Җиһаншиннан. Passengers for Montenegro Airlines, flight 602. Хәзер әкияткә, могҗизага, ышанырга син әзер. Елама, җаным елама, елмаеп кара әле бәгърем дөньяга. Син булсаң әгәр янымда, йөрәк сөюдән дөрелеп яна, күк йөзен
Елама, жаным елама, елмайып қор әлі бәрім дүнияға. Сен болсаң, әгер янымда, жүрек сүйуден бүріліп яна. Осыл тошлар тобылмаслық, жерге тирен көмілген, керек түгел алтыннары, сен бит менім хазинам. Елама, жаным елама, елмайып қор әлі бәрім дүнияға. Сен болсаң, әгер янымда, жүрек сүйуден бүріліп яна. Елама, жаным елама. Сен болсаң, әгер янымда, жүрек сүйуден бүріліп яна. Жүрек сүйуден бүріліп яна. Эстраданың яңа якты йылдызы Римма Никитина үзенең «Кара сабы күзләр» дип исемләнгән яңа клибының тәкъдим итү кичәсен уздырган. Әлеге чара Корыстың күңел ачу үзәгендә гөрләп узды. Бүген шоу-биз тапшыруында аның клибын да, үзем белән әңгәмәне дә күрә аласыз. Алдан ук әйтеп куям, монда чәчәкләр, каеннар һәм табигать матурлыгы булмаячак. Биредә киллерлар, сугышу һәм нәкъ Голливудтагы кебек боевик карыйбыз. Хәерле кич дуслар, шоу-биз командасы бүген шушы барда. Берничә мезгилдән Римма Никитинаның «Кара сабы күзләр» клибының презентациясы башланачак. Римма Никитинаның кем икәнлеге, әлеге артистның иҗаты турында һәм инде презентациядан кызыклы мезгилләрне без сезгә күрсәтергә әзербез. Презентациялар көргән кеше, клиплар презентациялары, жыр презентацияларында булган бар, иҗат кичәләрендә булган бар. Ничегрәк монда атмосфера? Атмосфера монда бик җылы. Менә мин Римма үзе дә бик молодец. Көн саен сәхнәдә күрергә туры килми, без бик еш очрашмыйбыз. Шуңа күрә миңа бик ошады. Энергетика ничек менә презентация башланып китте. Бер көтү биюче белән бик энергичны бара әлеге кичә. Римма башка артистлардан нәрсәсе белән аерылып тора? Риммада күбрәк харизма. Ул молодец, үзенә кирәкле нәрсә кирәк икәнен белә, үзенең стиле бар аның, ул башкалардан аерылып тора. Шунысы миңа ошый аның. Һәм ул мәсәлән, син белән спор итми, ул сине профессионал кеше икәнлегенә ышанып, сиңа үзенең эшен тапшыра. Сәлам, Римма, ничек кәефләр, ничек әзерлекләр, дулкынланасыңмы? Сәлам, Дамир. Хәлләр әйбәт, кәефләр шәп. Дулкынланам. Чыннан да дулкынланам, чөнки минем беренче шундый зур презентациям, глобальный зур клип, минем өчен чыннан да бик зур эш эшләнде. Татар эстрадасында гомумән башка эстрадаларда да клиплар күп төшерелә, ләкин менә синең клибыңның үзенчәлеге ниде? Үзенчәлекне табу дөресен әйткәндә авыр хәзер. Минем клип әбиләр клибы түгел.
Мин әйткән сүз ул, миңа әбиләр клибы кирәк түгел дип әйтте. Мин килдем дә Айдарга, Айдар әйтә, Рима әбиләр клибы нинди була соң ул? Мин әйтәм, менә миңа чәчкәләр, каеннар булмасын дидем. Чөнки алдан төшергәннәр чәчкәләр, каеннар янында менә алдангы җырчылар, улы җырчылар шулай төшкән алдангы запистарны карасагыз, әзрәк кенә инде әзрәк российский уровеньга күтәрелергә кирәк. Һәм инде европейский уровеньга күчәргә вакыты җиттер дип уйлыйм. Шуңа күрә дә мин самолетлар, гранатометлар, пистолетлар, шундый роль алдым. Бу бит инде барыр теге үзенә кара бер шундый зур адым. Моны ясарга кирәк әле. Моны халык кабул итәме, әле билгеле түгел. Барыбер шикләнү бармы ул яктан? Шикләнү әлбәттә бар инде, чөнки халык бит ул син әйтәсең менә шәп булды, миңа ошады, әле сиңа ошады белән генә түгел, халыкка ошамаска да мөмкин. Мин ошар дип өметләнәм иде, чөнки чыннан да бик зур эш эшләнде. Инде һәрбер әйбернең бюджеты булган кебек, синең дә клибыңның бюджеты бардыр дип уйлыйм. Күпме акча сарыф ителде, бюджеты ниндирәк иде? Минималь клиплар хәзер 50-дән башлана булган инде. Минеке 50 генә түгел. Ничә көн төшерелде? Аннан соң әле монтажы да бар бит аның. Барлыгы клипны әзерләүгә күпме вакыт китте? Клип төшерелде 3 көн. 3 көн иртәдән алып кара төнгә кадәр, төнге 1-нче яртыгына кайтып кирдек без. Зур рәхмәт бүтән менә төшергән кешеләргә, шулай группам бик яхшы, визажистка кызым да бер кая китмәде, Верга да зур рәхмәт әйтәсем килә. Барсы да тырыштылар, шушы клип яхшы булсын, матур булсын дип. Идеяга килгәндә, нәкъ идея аны бит инде хәзер уйлап та чыгарга кирәк, аны сәхнәләштерергә, экранлаштырырга кирәк. Барыбер ул бит инде көч, хәл кирәк. Монысын ничегрәк башкарып чыктыгыз? Клипның идеясына килгәндә инде миңа криминальный клип кирәк дидем. Айдар карап торды да, шундый кызык кына кеше ул. Рима, син Анджелина Джолига ошагансың. Әйдә сине Анджелина Джоли ясыйбыз диде. Һәм инде без менә Мистер Смит һәм Миссис Смит дигән кинога нигезләнеп шушы клипны төшердек. Клипның идеясын шунга ашыру барыбер авыр. Риманың теләкләрен син шунга ашырдыңмы? Дамир, былай дип әйтәм, Рима миңа килде дә, миңа башкаларга ошамаган клип кирәк дип әйтте. Башкаларга ошамаган клип инде монда инде безнең татар эстрадасыннан бераз читкәрәк булган, инде туган якка карата да мәхәббәт түгел, әти-әнигә мәхәббәт, гел мәхәббәт, аерылышу сагыш түгел. Нәкъ менә ниндидер эффектлар нәтиҗәсендә эшләнгән клип тәкъдим ясады һәм без аны башкарып чыгарга тырыштык. Әлбәттә инде бәлки ниндидер кимчелекләр дә булырга мөмкин. Без бит Голливуд түгел, бюджетларыбыз да Голливудныкы кебек булмаска мөмкин. Шуңа күрә нәрсә дип әйтергә? Бүгенге көндә менә дөресен генә әйткәндә, мин TMTV каналының клипларын карап үскән кеше. Мин аларның клипларыннан үрнәк алып үскән кеше, ут куелышы, режиссерларның эше һәм менә үземә өчен дөресен генә яшем батырында түгел, мин бөтен кешегә дә әйтәм. Бүгенге көндә TMTV минем өчен үрнәк, клиплар ясау буенча да һәм мин алардан үземә берникадәр дәрәҗәдә тәҗрибә тупладым. Аларга рәхмәт аның өчен шулай ук. Актерларга килгәндә, синең белән бит инде Брэд Питт, ул рольне кем башкарды, кемгә тапшырдың бу рольне? Брэд Питтка килгәндә, аны башкарды минем дус егетем Андрей, урыс егете, татарча бер сүз дә белми. Ул чыннан да бик матур егет, ошаган ул Брэд Питтка. Кызлар инде артыннан калмыш йөриләр аның. Бик матур гына башкарып чыкты ул үз ролен, бик әзерләнде. Киемнәрне дә вакытында әзерләп килгән бит неберне. Андрей, как решились на эту роль? Долго ли вас уговаривали? Всем привет. Рима мне позвонила, сказала, что она вообще, если вам интересно, смотрела в Инстаграме, то есть всех своих знакомых, и предложила мне, потому что, как она сказала сама, у меня такая европейская внешность, и я больше всего подхожу на эту роль. Я, не раздумывая, сразу согласился на эту роль. Это был ваш первый опыт в съемках? Нет, первые съемки были у меня в массовке, у нее клип назывался «Китме». Там я как бы, не главную роль, естественно, в массовке, мне очень понравился, и когда меня пригласила, я прям не раздумывая сразу согласился. Главный злодей фильма, клипа. Как это быть злодеем? Как вам? Злодеем играть сложно достаточно, но с хорошей режиссурой, с хорошими людьми играть это легко. Синең шын тормышта Брэд Питтың бармы? Брэд Питтыма килгәндә, озак еллар йөргән егетем белән күптән түгел генә аерылыштым. Хәзергә Брэд Питтым юк. Рима, алайсайдан син белән якынрак танышыйк. Иҗатыңа килгәндә ничә җыр, ничә клибың хәзерге мизгелдә бар?
Хәзерге вакытта 3нче клибы менә бу чыкты, яңа караса бу күзләр дигән җырга. Җырларга килгәндә исә инде 40лап җырым бар, менә 40 җырдан торган MP3 чыгарам яңа елга декабрьдә берсе чыгачак. Синең иҗат юлың гомумән алганда Илсия Бәдретдинова белән башланып киткән дип беләм. Менә син Илсияне төрле яктан беләсең. Җитәкче буларак та, дус буларак та. Ул менә нинди җитәкче һәм нинди дус? Чыннан да минем иҗатым Илсия Бәдретдинова төркемендә башланып китте. 8 елында эшләдем һәм бик зур опытны Илсиядан алдым мин. Җитәкче буларак бик яхшы җитәкче, дус буларак аннан да яхшы дус юктыр ул. Бик яратам, бик хөрмәт итәм. Чыннан да иң якын дус кызымның берсе. Илсия, сәлам, ничек хәлләр, ничек кәефләр? Вакыт табып ничек килә алдың? Мин бу көнне килмәскә мөмкин түгел. Римма минем өчен якын кеше. Ул минем группада 8 ел эшләде. Килмәсәң матур булмас, дөрес булмас. Мин бик теләп килдем. Римма синең карамакта үскән дип әйтергә була. Берничә ел эчендә ул үзгәргәндер һәм беренче тапкыр килгән Римма һәм менә бүгенге Римма нәрсәсе белән аерыламы гомумән? Римма белән моннан 10 ел элек таныштык. Ул бик үзенчәлекле кеше. Ул килгәндә аерылып тора, аерылып тормаса бер йөземе булмаса безнең төркемгә килеп эләкмәгән булыр. Бек каты үсте Римма, бек каты. Аның үзенең юнәлеше, аның үзенең фикерләве, аның үз юлы, ул беркемгә ошамаган. Үзгәреш бик каты сизелә. Илсия инде сиңа гомумән киңәшләр бирәдер дип беләм. Иң яраткан киңәше аннан бармы ул? Иң яраткан киңәше һәр вакытта турыга әйтә ул. Киемең ямсыз була икән, ямсыз ди. Күзең матур була алмаган икән, ямсыз булган ди. Гел турыга барып әйтә, иң яхшы дус турыга барып әйтергә тиештер дип беләм мин. Синең иҗатка килгәндә инде 40 җыр дисең, 40 җырдан артык. Син альбом чыгарырга җыенасың, 3 клибың бар. Менә хәзерге мизгелдә генә син халыкка үзеңне мөрәҗәгать итәргә, тәкъдим итәргә булдың, үзең белән таныштырырга булдың, әйме? Ничегрәк булыр икән ул? Нинди ысуллар белән халыкка үзеңне танытасың? Танытуга килгәндә инде мин инде Татарстанда 10 елдан артык җырлап йөрим. Ләкин нигәдер мин Татарстанда бик танылмадым, Казахстанда, Киргизиядә сольный концертлар белән йөрим, хәтта Камчаткага кадәр барып җиттем. 2 тапкыр бардым Камчаткага, Алла берсә мартта ачам. Татарстанны быел глобально зурлап алырга булдым. Аллага тапшырып, төп проектлар белән басып киләм. Ничек үзем танытуга дигәндә инде ул бит инде финанс яктан. Финанс якка терәлеп кала. Радиога биргән җырларны, телевидениегә биргән җырларны, шулар белән әзрәк танырга исәп барый. Алда көндә топ клип тапшыруында, башка хит парадларда синең клипларны әле күрергә язсын. Менә Казахстанда, башка илләрдә, башка чит регионнарда гастрольләр белән йөрисең. Менә моның сыры нидә? Ни өчен Татарстанда юк, башка регионнарда син сольный концертларны куеп йөрисең? Татарстанга килгәндә исә инде Татарстанда без артистлар бик күп хәзер. Бик күп. Шамка ятнышлы кемгә китереп тибәсең, шул җырлый ди. Ул чыннан да шундый әйләнеп бара буга инде. Казахстанга якларына барганда, мин беренче тапкыр Казахстанга былтыр барган идем. Анда халык икенче, анда сусаган. Алар менә башка төрле каршыдалар. Концертны бик матур итеп карыйлар. Бездә хәзер дөресен әйткәндә штанг салып чыксаң да халыкны бер нәрсә белән дә шаккатырып булмый. Анда башка халык. Менә штанны дигәндән син мондай усулларга киләчәксеңме? Яисә инде син шундый тыйнак кына кыска итәкләр кимичә, озын күлмәкләр киеп кенә җырларга планлаштырасыңмы? Юк, озын күлмәкләр киеп җырларга планлаштырмыйм. Мин чыннан да мине хәтта чишенә торган җырчы дип тә әйткәнләр булдылар, күземә килеп әйткән булдылар шуны. Минем костюмнар шулай ясалган, шишенә торган. Индийский сары шишенеп атам, шалбар белән топикта калам. Күлмәккә килгәндә исә күлмәк белән басып чыганда туфлины салам. Костюмнан чыкканда исә пиджакны салып калдырып киләм мин. Яисә кепкамны атып бәреп калдырам. Ул минем бер фишкага әйләнде буга инде. Җырга килгәндә синең иң яраткан, синең үзеңнең күңелеңә үтеп кергән, халыкка таныткан җыр нинди ул менә? Иң популяр. Син дә миңа бер генә, мин дә сиңа бер генәдер инде ул. Менә ул җырга килгәндә ниндирәк кызыклы моментлар бар. Бар икәнен беләм, менә үзең сөйләп җибәр әле. Ничегрәк булды ул? 8 ел элек. 8 ел элек сиңа да барып җиттем инде ул. Дамир чыннан да булган хәл, мин аны яшермим, мин аны быел февраль аенда
YouTube'da җибәрә башладылар, контактка килә башлады, WhatsApp'ка килә башлады, звонить итеп әйтә башладылар, синме соң ул, синме ел ди. Ул чыннан да 8 ел элек булган хәл. Минем сәхнәдә менә шушындый гына топик кигән мин чыгып китеп бер имием чыкты. Һәм менә аны чыгарлар 8 елдан соң. Мин аны удалить иттергәнем, Арчага барып, удалить иттереп йөрдем. Ул вакытта миңа Илфак Шигапов әйтте, Римайда шулай чыгарабыз. 18 яшь, син яшь вакыт. Сине бөтен кеше беләчәк. Пиар бит инде бу, пиар дип. Мин ул вакытта әтисен, бу миңа әйтәм, ди пиар кирәк түгел. Мин чыгармам. Менә 8 елдан соң үзе эзләп тапты, килеп чыкты. Һәм шуны әйтәсе килә, иң кызыгы шунда, шул видеога мин даже рәхмәт әйтәсе килә шул кешегә. Кем 8 елдан соң шул видеоны чыгарган, минем заказларым артты. Шалтыратып сорый башлар. Син дә миңа бер генә җырлай инде, пожалуйста, дип. Татарстанны яулыйм дисең һәм синең хәзерге мизгелдә концертный директорың барлыкка килде. Концерт директорыңның вазифаларын инде нәрсә эшләргә уйлыйсың аның белән бергә? Концертный директорын ешнән дә барлыкка килде. Мин аны презентациядә бүген таныштырам. Ләйсән Хатыповна дигән бик яхшы кеше. Аның вазифалары ул миңа концертлар куя. Мин җырлыйм, ул миңа әйтә, син матур күренергә тиешсең, матур итеп җырларга тиешсең. Калганнарны мин эшлим. Концертларны ул куя, банкетларны ул таба. Финанс яктан мине җырлар яздыра дип, киемнәр тегә дип әйтә алмыйм. Ул шуңа да үзен продюсер дип ата алмыйм. Шуңа күрә дә минем концертный директорым. Концертный директорың белән нинди килешүдә эшлисез? Концертный директорым белән килешүгә килгәндә инде әлегә без дуслар һәм инде бер-беребезне ышанабыз. Ул миңа әйткән эшләрне мин эшлим, миңа әйткәннәрне ул эшли. Беләсеңме, Римма, дөресен әйткәндә, шоу бизнеста дуслык белән төзергә бизнесны авыр. Син моны аңлыйсыңдыр. Бу барыбер ничектер синең фикереңне үзгәртәме? Минем фикергә килгәндә исә чыннан да татар эстрадасында дуслар булу ул бик сирәк күренеш. Менә мин моңа бик яркий примерны әйтәм. Илсә Бәдретдин белән без дуслар. Без чыннан да дуслар, зур дуслар. Синең иҗатыңа килгәндә, синең җырларың хинд стилендә шундый инди якларына тарта. Бу стильне халык ничегрәк кабул итә? Ул стиль миңа ни өчен якын икәнен хәзер әйтәм, чөнки мин кичкенәдән индийский кинолар карап үскән бала, шуларга мөкибән китеп, һәм минем тавышта шундыйрак булганга күрә шулайрак чыгар да инде минем җырларым. Восточный стиль яратам мин, индийский восточный стиль яратам. Шуңа күрә минем җырларда да бик чагыла ул. Татар эстрадасында дөресен генә әйткәндә, син шундый хинд стилендә берәү генә түгел, индиева шундыйрак җырлар иҗат итә, җырлый. Сине аның белән бутыйлармы? Булганы бармы шундый мизгелләр, моментлар? Индиева белән бутыйлар дип әйтмим мин. Индиеваның үзенең әйткәне бар, Римма синең белән килеп бутаганнары бар дип. Чөнки мин җырлый Әлфина Асханова чыкканнан соң мин чыктым, җырлый башладым. Аннары Индиева килеп чыкты. Мин телевидениедә булмаган күрә халык күбесенчә белмәде. Индиеваның үзенә килеп әйткәннәре булгалалган. Җырларга килгәндә репертуарны ничегрәк сайлыйсың, җырларны кайсыларын аласың? Җырларны күбесенчә үзем язам. Җырлар язам бик авыр вакытта, яисә инде бик шатлы вакытта гына. Күбрәк җырларны алам дип кемнеңдер определенно алмыйм. Җырлауга килгәндә инде фонограммага ничек карыйсың? Авырган моментлар була. Менә гомумән ничек карыйсың син плюска җырлауга? Плюска җырлауга бик яхшы карыйм. Кайбер вакытларда булгалый сабан туйлар менә, сабан туйлар эшлибез. Анда минуска эшләү невозможно просто. Мөмкин түгел, чөнки тавыш тарала бит төрле якка җырлап булмый. Съемка вакытларында үзләре әйтәләр операторлар плюска эшләгез дип. Булай банкетларда гел минуска эшлим. Концертларда минуска эшләргә тырышам. Әле бүген ялгышмасам синең өр-яңа урысча җырда тәкъдим ителәчәк. Син беренче тапкыр урысча җырын башкарасың. Каян килде бу идея? Син инде урыс эстрадасына китергә уйлыйсыңмы алдагы көндә? Яисә бу сиңа кызык кынамы? Кызыктан түгел, бу чыннан да минем йөрәктән үтеп кергән җыр, я отпускаю тебя дип атала ул. Рус эстрадасына китүдән караганда Ләйсән Хатыповнага ул җыр бик ошады, хәтта улар русский радиога ротациягә биргән җыена бугай. Әти-әниләргә килгәндә синең иҗатыңа ничегрәк карыйлар, кияү китәләрме? Алар нәрсә белән шөгыльләнәләр? Кияүгә килгәндә инде әни инде кияү көтә инде ул. Һәрбер әни кияү көтәдер инде үзенең кызына.
Әтигә килгәндә, әти инде 6 ел юк. Минем җырчы булуым да әти минем җырчы булыр, мин җырчы булсын дип бик теләгән. Һәм менә мин шуңа бик рәхмәтлемен. Ул минем беренче клибымны, беренче альбомны күреп калды. Артистлар күп, җырчылар күп. Син инде хәзер үзеңне танытырга телисең, мөрәҗәгать итәсең үзең турында, әмма ни өчен халык, тамашачы синең җырларны, синең иҗатыңны яратырга тиеш? Менә камерага карап әйт әле. Мин минем җырларны яратсыннар дип әйтмим. Ул ничек кенә син матур җырлыйм дип үзеңне әйтсәң, халык әгәр дә сине үзенечә яратып каршы алмый икән, кабул итми икән, ул ничек кенә җырласаң да булмыйдыр. Ләкин мин беләм, мин үз йолдызымны барыбер кабызачакмын. Мин үз теләгемә ирешергә тырышам һәм ирешәм. Инде әңгәмәбезнең ахырына үзеңнең теләкләреңне безнең тамашачыларга җиткереп калырсың дип уйлыйм. TVN TV тамашачыларына мин бәхет телим, мәхәббәт телим. Яратып яшәгез, яратылып яшәгез. Уңышлар сезгә. Бай яшәгез, акчагыз күп булсын, матур яшәгез. Инде без үзебезнең исемнән сиңа бары тик уңышлар телибез. Тагын шулай клиплар барлыкка килеп торсын. Һәм сау булашабыз. Әйдә, пока-пока.
ТМТV каналының ике шок шаян егетләренең көрәше дәвам итә. Булат Браво белән Раил Габдуллинның кайсы артист белән кемне шаяртларын хәзер белербез. Пранкларны караганнан соң ТМТV каналының ВКонтактедәге рәсми төркеменә кереп, тавышларыгызны бирергә онытмагыз. Әке-бәке пранк шоуны бергәләп карыйбыз. Сәлам дуслар. Сәлам, дуслар, сәлам. Менә инде ниһаят Илдар отпусктан чыкты. Рәхмәт, мине төшереп басып тора. Хәзер ул да Бауман урамында әзгенә катып ушып басып тора. Аллага шөкер, бергә. Инде минем Булатка сәламнәремне әйтәсем килә. Булат, син Балтачта яткан вакытта без рәхәтләнеп Алима белән пранк төшерәбез. Бу пранк нәрсәдә тора? Менә шу сумканы Алима безнең егетләргә остановкага хәтле алып барырга кушачак. Шул вакытта мин йөгереп килеп, бу минем сумка, каял китте минем сумканы дип, бу сумканы тартып алырга тиеш булачакмын. Дуслар, карарбыз кешеләрнең реакциялары ничек булыр микән. Киттек. Можно, пожалуйста, до остановки сумку мне помочь отнести? Я просто в автобусе, ой, там такси меня заберет, и просто мне тяжело тащить, пожалуйста. Была бы очень благодарна. Вот это? Да. А если я убегу? Там денег нет, сразу говорю. А? Там денег нет. Это пранк! Мне помочь надо сумку до остановки потащить, пожалуйста. Что все куда-то торопятся. Татар білмейсің? Татар білме? А, вы русский? Стоять, ребят, ты куда у нас сумку тащили? Это не я. Это не я. Нет. А, молодой человек, извините, пожалуйста, вы торопитесь? Можно вас попросить? Татар білмейсіз? Татар. Можно попросить, просто у меня вот сумка на столовка литрге на таксида кетем, просто ауыр сумкам, хәзер харышын. Рахмат йосым. Күн басып тұрам әмі. Мен түгілі ол. Прикол это. Это пранк. А, извините, можно вас попросить о помощи, пожалуйста? Да, конечно. Что-то шел в сумку надо на остановку для булышалмас микан алып барган. Ауыр тюка просто. Шахарах небесный. Менә бу остановка. Мин тимәде? Мин тимәде. Татарша білесіз? Менің сумканы, пожалуйста, остановка для булышмасы микан итрге ауыр бик зур просто. Рахмат йосын, ага. Не анда хатлыгны. Миша, ты чё? Давай сюда сумку. Чё вы мою сумку тут тащите? Я не трогала, это он. Ул алды аны. Менә шулай, дуслар, пранкыбыз ахырына якынлашты. Алима, әзрәк эмоциялар ничегрәк? Бик кызык булды. Аферист ролында эшләү ничегрәк? Бик необычно дип әйтимме? Баштан авыррак булды дип әйтсәм була. Чөнки һәрбер кеше булышырга әзер түгел. Дөресен әйткәндә, кем ашыга, кем аңлап бетерә алмый. Но аңлаган егетләр нәрсә? Ничек соң реакциялары сиңа аңлаган егетләрнең? Кызарып, уялып та биттеләр балакайлар. Куркканнары да булды. Чынлап та, дуслар. Дуслар, менә бүгенге пранкыбыз миңа калса бик уңышлы булды. Булат, шушы пранк белән без сине җиңәчәкбез.
Дуслар, урамда -20 қар яуды. Һәм инде безнең башыбызга бер гениаль ой килде. Әйдәгез, без урамда, салкында праник төшерик. Мин әйтәм, әйдәгез дуслар, шуңа күрә мин бүген кунакка үзем белән Винарис ил-егет не чакырдым. Винарис, без бүген нишләячәкбез? Беренчедән сәлам Булат, сәлам дуслар. Без бүген кар белән кешегә атабыз. Әйе, кар урынга безнең монда шариклар булачак. Кешеләрнең реакциясы нинди булачагын без хәзер күрербез. Hey, киттек. Киттек. You will never win. Дуслар, инде менә праник ахырына якынлашты. Инде безнең праник барышында кемнәр нишлисе килә шуны эшләде. Кем шатана, кем йыгыла, кем төртелә. Бер юлы даже Винарис үзе шатанып йыгыла язды. Һәм инде бу атнада без бу праник белән Раил сине җиңәчәкбез. Раил, сиңа бу атнада җиңелсәң, ни була, ә? Бүгенгә менә шулар. Киләсе атнага шоу-без төркеме сезнең өчен тагын да кызыклырак яңалыклар туплаячак. Карамый калма. Әгәр дә бу тапшыруларны яки башкасын карарга өлгермәгәнсез икән, безнең сайтыбызга рәхим итегез. Мин Иркә, сезнең белән сау булашам. Пока. Сез туйга әзерләнәсезме? Make-up ателье визаж һәм стиль студиясе тәкъдим итә. 3 ай буена безнең профессиональ визажист-стилистлар сезне иң мөһим тантанага әзерләргә ярдәм итәчәк. Макияж, прическа, маникюр, педикюр, шугаринг, солярий һәм башкалар. Сез иң матур кәләш булачаксыз. Бүген сезнең өчен онытылмаслык булсын. Телефона 226 02 70.